21-24 май көннәрендә Казанда Мөхәммәд Яр исемендәге Халыкара әдәбиятлар фестивале булып узды. Тулырак алдагы язмада. Бәйрәм кунаклары Татарстан Республикасы Милли китапханәсе белән танышып, мирасханә, язма һәм музыкаль үзәктә булып үткәннән соң очрашып аралашу Татарстан Язучылар берлегендә халыклар дуслыгы, әдәбиятлар дуслыгы, хезмәттәшлек перспективалары темасына түгәрәк өстәл кысаларында фестивальдә катнашучы авторларның әсәрләре тупланган җыентыкларны һәм татар телендә дөнья күргән казах әкиятләре китабын тәкъдир итү белән дәвам итте. Писатель всегда был и остается, так же, как и поэт был и остается всегда голосом народа. Татарстан Язучылар берлеге оешуга 90 ел тулу һәм Мөхәммәд Яр исемендәге халыкара әдәбиятлар фестиваленә багышланган тантаналы кичәгә бик күп кунаклар чакырылган иде. Язучылар берлеге әлбәттә Советлар чорында Сталинның турыдан-туры күрсәтмәсе белән оешкан булса да, ул минемчә Совет чорында да һәм хәзер дә, әгәр дә ул уңышлы проект булмаса хәзергә кадәр килеп тә җитмәс иде, үзенең уңай ролен үтәде дип саныйм. Әлбәттә, тарихта төрле чорлар булган. Безнең киләчәгебез якты булсын, еллар имин булсын. Сезне барыгызны да шушы уртак бәйрәмебез белән котлыйм. Әлеге фестивальдә Азербайҗан, Казахстан, Кыргызстан, Үзбәкстан илләреннән, Башкортстан, Саха-Якутия, Чувашия, Дагыстан, Кабардин-Балкар, Карачай-Черкес республикаларыннан әдипләр, нәширләр һәм бик күп санлы Татарстан вәкилләре катнашты. Сез үзегезнең каләмегез белән, үзегезнең иҗатыгыз белән безнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, безнең тарихыбызны язасыз һәм аны буыннардан буыннарга җиткерәсез. Татарстан Язучылар берлеге 1936 елда оеша. Бүген Татарстан Язучылар берлегендә 336 язучы бар. Язучылар берлегенең бүгенге вазифасы татар язучыларының яңа буынын тәрбияләү, талантлы яшьләрне барлау, аларны үз вакытында күреп алу, дөрес юнәлешләр биреп, 1000 еллык татар әдәбияты үрнәкләрендә иҗатка тарту. Әдәбият ул мәдәниятның нигезе. Мәдәниятның нинди юнәлешен алсан да, шигырь булсынмы, җыр булсынмы, барыбер ул сезнең хезмәткә тоташа ахры чакта. Чара барышында хакимият вәкилләре бәйрәм белән котлап, татар мәдәниятын, телен, гореф-гадәтләрен үстерүгә, әдәби бай мирасны буыннан буынга тапшыру эшенә зур өлеш керткән шәхесләрне рәхмәт хатлары, күкрәк билгеләре, кыйммәтле бүләкләр белән бүләкләде, изге теләкләрен җиткерде. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.